13.03.23 sanlar manisi günündə biz sizinle selamlayız, hürmetlerimiz. Sağlar mısınız? Biz elbette güzellikке huzurlanıp yaşarga yaratabız. Eylene tire mühitimizni de motorlukka kömürge ımtılabız. Elbette zor tırışlık sarf etilgen әкияти motorluk her kimnin köngüline hoş gile. Dünyаны yemlendirip, üz kulları bilen sihri motorluk tudura bilüşçilerge sıklanabız, ak günləşi aşa gıruvlanıp qarayız. Tire yüngə faqat bəxtli mizgillergine iləşuşi şəxislər bihesab. İsənmisiz muhterem tamaşaçılarımız, icad türkümübüz bilen biz Almaz Gereyev, Zülfiye Şemsuar ve Manzara Tapşırı'nın yana düşenbe çıkarılışını başlayız. Biz de özümüzni bəxt iləşuşilerden deyip sanıyız. Qozan, Yorşallı, Minzele hem başka şehirlerde cemaat binaların özünün monumental mozaikası, grafitları bilen bizegen, göbülenleri, kun mozaikası eserleri bilen donluklu bulgan Rüstem Kildebekov'ni belki başka yaptan aşarlar. Oramda yoz, көңілде yoz, bizning osh-su pishirib bilmasinde de yoz. Көңіліміздегі şatlıq hisleri urg'ilib tishqa chiqa, hem biz inji bilen bugün pishire turgan tort üstüne piyon şişegi bulup yog'ila bara. Sırnik diyeçten bizden indi göz aldığımızda ırımşık kile. Bugün ırımşıkka biz berengi butkası da koşup ezirliyiz. Özüm tabışmak yazdım. Ay günden gün korkutasın sen. Üstel ortasında otura, büyük mühim urun alıp tura. Barısı da onu uzak küttüler, sıklanıp karşı aldılar. Tabında bugün ol patşa, kaymağı küp, tülen yutma, yumuşak, tatlı, bilip aşa. İşte şatlık şikten aşa. Ay sinden şağır. Minnen balerina kebek. Tabışmakның cevabı tatlı, maylı, koymaklı, bulgaç, patşa, torttur belki. Ne bildin beyt, demek eybet yazganmın. Yazgı tort turunda süjet qarayız. Simirtmesin gene indi o. Oramda yoz, көңілде yoz, bizning osh-su pishirib bilmasinde de yoz. Көңіліміздегі şatlıq hisleri urg'ilib tishqa chiqa, hem biz inji bilen bugün pishire turgan tort üstüne piyon şişegi bulup yog'ila bara. Muning nechik yasaganın yakınlanrak көрүү üçün bizning bilen qolығız. Татар халкының milli ризыклары кыстыбый, ишпишмак, гүбәдие, шек-шек бәлешләр белән беррәттән хәзер берсеннән-берсе тәмле, берсеннән-берсе зәвык белән бизәлгән тортлар да табында зур урын алып тора. Күпре пешкән бисквитны кем яратмый икән? Теләк буенча төрлечә бизәргә була. Шәй янына менә дигән тәмнешкә. Бүгін пішіре тұрған тортыбызны пион шешегі деп атадық. Нәқ орамдағы язғы хава тұрышына туры келіп тұра. Пішіру сірлерін пішікші Инжи Хисамиевадан сұрап өтегелі. Инжи, сәлем. Сәлем, Селия. Біз сенің білен бүгін нинди торт ясайшақпыз? Біз бүгін сенің білен лимонный барғы торты ясайбыз, лимон торты. Мұның үшін бізге нәрселер керек болашақ? Бисквит үшін керек болашақ 3 йомырқа, он, шекер қама, разрыхлитель һәм лимон қоббаған об салашақпыз. Бірінші етіп нәрседен башлайбыз кішімізні? Бірінші етіп бізге бисквит пішірге керек. Бисквит пішіре башлайық? Қазір біз йомырқаны салабыз. Hazır mı biz? Hazır, әйе, он салабыз. Қолақ білен остан үстке табашылай ейлендіреміз. Бисквитіміз әзір, но біз анаға қошашақпыз, қазір лимон қобығын ұлып қошырға керегінде. Духовкаға 180 градусқа 1-30-35 минутқа қоябыз, пішіріп аларыз. Менә әзәлия біздің бисквит пішкен арада біз тортның ішлеген ясарға начинкалар әзірлейміз қазір. Начинка үшін лимонный корт керек болашақ, крем үшін керек болашақ творожный сыр, сливки и пудра. Зәлия, біздің бисквитіміз әзір. Шындай пышты болып қабарды, әлхамдулилля. Қазір біз аны іш ілішке, іш кесекке тегіз еттіп кесеміз.
бискетебезне кистек, менә шулай 3 өлешкә. Хәзер без Эшке өлешен ясарга керешәбез. Хәзер без тортны суыткычка куябыз. Без бу арада тортны бизәр өчен язгы матур пион чәчәге ясыйбыз. Шоколадны эриттек. Хәзер шушы силиконовый формочкаларга без аны салып чыгабыз. Шоколадыбызны суыткычтан алдык. О катты шундай. Хәзер без аны формадан алабыз. Безнең пион чәчәгебез әзер. Хәзер без тортны бизи башлыйбыз. Менә Зәлия тортыбыз әзер дә булды. Кара, нинди матур булды, әйме Субханалла. Әйе, Инҗи, рәхмәт сиңа шундый торт ясау сере белән бүлешкәнең өчен. Сез дә якыннарыгызны тәмле, матур торт белән сөендерә аласыз. Шәйләрегез тәмле булсын. Білген уңар, білмеген туңар деген халық мәкәленә таянып, язгы киемнәр турында сөйләшүебезне башлыйк. Бу өлкәдә тәҗрибәле белгеч стилист Алия Сөләйманованы кунакка чакырдык. Исәнмесез, Алия, сәлам, хәлләр? Яхшы, үзегез. Без инде һәр вакыт синең киемеңә карап сөйләшә башлыйм. Син инде язга күчтең, әйме көнләп? Инде әлбәттә. Инде бит инде урамда да кыяр чыкты, көннәр җылыта башлады, чыпчыклар җырлый башлады. Шуңа күрә инде кәйфләр дә икенче, ачык, матур кием киясе килә башлады. Иртәрәк түгел әле. Юк инде. Хәзер көннән көн җылыта башлый бит. Үзең менә стилист буларак иң беренче рәттә менә шул язгы трендларга, язгы киемнәргә күчкәнче нәрсәгә игътибар итәсең иң беренче рәттә? Һава торышына әлбәттә, һава торышына карыйбыз да инде, шуннан Хәләтенә генә ярамыймсың, менә бүген шундый телим дип. Күңел хәләтенә генә түгел, әле бит кая барасың? Менә кая барасың? Син эшкә барасыңмы, я син спортзалга барасыңмы, я бала белән урамга чыгасыңмы? Иң беренче шуны карап инде, уместность дигән менә сүз бар. Килгән саен без искә юк шулай да һава торышын кичтән карап куясыңмы яки иртәдән генә карыйсыңмы? Юк инде ашкач, гардеробны шкафны ашкач, кая барасың билгеле булгач, инде кайф нинди, шулай киенәсең дә китәсең. Ярар, быелгы трендлар безне нәрсә белән шаккаттыра? Быелгы трендлар бу яз айында ачык төсләр бик актуаль була инде. Узын кунышлы итекләр, әйме? Әйе. Кая беләсең? Күзәтеп утырам Алия ничек кигән? Әйе, менә озын балтырлы сапагилар безнең Батфорты дип әйтәбез инде, алар актуаль була, ачык төсләр актуаль. Аннан соң инде иске киемгә килгән, иске киемне әйтеп китсәм инде, ул безнең пәлтәләр дә безнең менә башка елларны пастель төсләрендә инде менә шундый аксыл төсләр актуаль иде. Хәзер инде безнең ачык төс, ул кызыл төс, яшел төс, сары төсләр күзгә бәреп тора торган шундый якты, матур төсләр. Яхшы, һава торышы нинди булуына карамастан, калын пуховикларны барыбер саласы килә, иске кием бит борчыбызны, менә пальто турында. Менә пәлтә инде безнең име актуаль. Аннан соң менә бик актуаль кием, ул безнең күннән тегелгән плащ. Менә күннән тегелгән плащ, ул безнең бик актуаль. Күннәр кире кайтып бара хәзер. Әйе. Алар бар эко-күндер бит. Эко-күн инде, әлбәттә, эко-күннән. Аннан соң кыска курткалар, бомпер дип әйтәбез инде, менә әйтеп киткән бар, шул кыска курткалар да безнең актуаль булалар. Безнең бит менә хәзер чит ил сүзләрен кертмәскә дигән шундый көрәш башланды. Шуңа күрә кыска куртка дип әйтеп китәм бит. Шулай торып ничек аны үзгәртүе бик катлаулыдыр инде сезгә. Катлаулы, әйе. Стилист ничек булар икән безнеңчә? Кием артыннан күзәтүче хезмәт махсус белгеч. Шулай була инде. Кием белгечедер инде. Кием белгеч. Ничектер шулай да. Шулай да менә Алмаз сезнең аяк киемегезгә игътибар итте. Язгы аяк киеме турында да сөйләшик әле. Кайсын алырга киңәш итәсез? Әйе, аяк киемнәргә килгәндә
Форумда бит юш. Хәзер иң әйбәте. Иң әйбәте бу тие. Иң актуаль әйтеп киткәнемчә инде ул безнең озын балтырлы Батфорты сапаги, аннан соң инде кыска балтырлы үкшәле сапаги ул безнең ботильон була. Аннан соң озын борынлы сапаги, озын башлы сапаги ул безнең казаки. Һәм инде кыска балтырлы турослы сапаги ул безнең Челси була инде. Яра, баш киеме эшләпәдә киеп куйыкмысың? Баш киеменә килгәндә эшләпә кисәктә, косынка манда, беретлар безнең бик актуаль. Беретларның тоже менә күннән тегелгән беретлар безнең актуаль булалар. Балаларның ничек әле теге булай биткенә калып килә торган Балаклавамы? Хәзер бик популяр. Хәзер инде яз аенда инде алай популяр булалар түгел. Язгы җил бик усал бит ул. Кыяш бәрбез җылыта бит. Ярар. Менә җылы сөяк сындырмый, салкын җанны тындырмый дигән әйтем буенча, димәк инде шулай да аның җылылык һәм уңай булуы һәм кая баруга карап сайланырга тиеш бит һәр вакытта да. Демәк, Алия, сез фатихагызны бирәсез, бүгеннән ярыймысыз инде шишернергә, курткаларны салып пәлтәләргә күчәргә. Пәлтәләргә күчсәк була инде, Менә төсләргә бәйләнеп. Инде бит инде салкын, менә җылы киемнәрне саласы килә бит инде ардык бит инде без аларны киеп йөреп. Менә ки Беразрак шишнәсе килә. Әле бит ул җыелып бараган, әйме, ансыз сөйлешүдә бит теге махсус теге мәзәк роликлар төшерелә бит. Минем хатынның гардеробы кыш көнне. Бер көн дүшәмбе тун кия, икенче көнне пуховик, аннары китте. Ә ул һаман бер курткада. Ирләр үзләрен ничек карыйлар менә бездә. Ирләр киенергә яратамы, яки ул һаман шул бер соры, кара курткасын кигәндә шул җиткән маңа. Син үзең дә бик матур киенәсең бит. Сөйләгән була. Минем кышкы куртка көзендә туры килә. Да туры килә битте бер куртка. Носкиләреңә карыйм да носкиләреңдә син трендта булган төсне киеп килгәнсең, син алмас. Әлбәттә син үзеңне карыйсың, ирләр дә бик үзләре. Тапшыру өчен генә. Ирләр дә үзләрен бик карыйлар. Хәзер бит кием бик күп. Бәяләре дә төрле. Шуңа күрә хәзер бәяләрен әйтмә дә инде. Шуңа күрә мөмкинчелекләре бар киенергә бәрбер. Һәм инде ирләр хәзер бер генә куртка киеп йөрмиләр, бәрбер алар пәлтә дә кияләр, куртка да кияләр. Хәзер бит кибетләр күп төрле вариант, иске киемнең күп төрле вариантын тәкъдим итәләр. Бу дубленка булырга может, яки пәлтәме, курткамы. Шуңа күрә. Шулай да әллә ни зур үзгәрешләр юк бит инде трендлардан индидер менә инде. Яңалык бар дип әйтә аласызмы? Анда юк, Менә тагын төсләргә бәйләнеп, гомумән бөтен кеше менә ниндидер кара киемнән йөрергә ярата бездә, менә ул күптән түгел генә үзгәрә, ачык төсләргә мөнәсәбәт, ул бит инде чист пішырағы көрілмесін үшін, қатқаны көрілмесін, шул яқтан, практик яқтан бітін қаралған. Қазір нешін шылғатлық жетті түслерге иқтибар етілесіз? Қазір бітінде көп кіші химчискларға бірашат сейті. Яки енді, үлік енді ол болмағандыр, қазір бітінде юшис тарту ұсыллары жеңілейді, жайланды, жеңілейді. Шуңа көрі қазір енді кіші ашық түслеріні көбірек кие. Шулай да психологияға бәйлі мекен бұл бірәр нешік? Кіші құлқына қарап сайлы мекен түсіні? Әлбәтті. Аңлашылды. Хылқына туры келіп киінгем юк бекен, ашықлар шығар бізге психологына шақырасқалдаймы? Русша айткенде встречает падежки дилер битинде. Бәрі бір мәлі кіші кіріп келсе, аның ең бірінші бір киіміне қарылар. Киіміне қарап, енді кіші ненде екенін көріп бола. Аннан соңғына енді встречает падежки, провожает, по-моему, деп. Шулай киіміне қарап қаршы алалар, ақылыңа, хылық фейгіліңе қарап ұзаталар. Біз де сені киіміне қарап қаршы алдық. Ұзатырға тұры келе, қызғаныш. Ұзатырға да вақыт. Киіміңде, ақылыңда көстемесін сұпқаныңда. Шында мұңыштар тілеп қаламыз. Рахмет, бік рахмет. Келген үшін кеңешлеріңізге құлақ салырбыз. Шырашуға қадар. Сіз бик көркем сабырлық көрсеттігіз һәм бұл мезгілге қадар барып жеттігіз. Қызық дүния сәхифәсін тәқдим етәбіз. Яңа алып барушыны қаршы алығыз Миләүшә Ризванова. Төклі аяғың білін. Биюшеге сөз әйтмәгіз, бей ұстаради халық. Коллегабызға уңышлар тілейбіз, тамашашыларыбызға шыннан да дүнияның қызықлы яқларын ашарға яссын. Һәм бүгін Миләүшә бізге бүжәкләрінің көп түрлілігі, аларының әһәмияті турында сөйлер. Гомумән планетада көп мейкен алар. Миләүшә, рәхим ит.
Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Алдагы мизгилләрдә сезне мин Миләүшә Ризванова үзенчәлекле, төрле сыйфатларга ия булган бөҗәкләр белән таныштырырмын. Җирдәге барлык башка хайваннар арасында иң зур тереклеккә ия булган әлеге умырткасыз җан ияләре табигать, шулай ук кешеләр өчен кирәкле һәм файдалы икән. Бөтен дөнья буйлап күп кенә кешеләр бөҗәкләрне юк итәргә түгел, аларны өйрәнергә омтыла. Шул исәптән үзләрендә дә инсектарий дип аталган кечкенә бөҗәкләр өчен булдырган фермаларда аларны асрыйлар һәм үрчетәләр. Бүген мин сезгә иң кызыклы, төрле сыйфатлар белән аерылып торган бөҗәкләр турында сөйләрмен. Су үрмәкүше. Ул елга инешләренең сай, агымсыз, ярга якын җирләрендә сазлык суларында яшәргә җайлашкан. Бу җан иясен көмеш үрмәкүш дип тә йөртәләр. Көмеш үрмәкүш оясын су төбендәге үлән сабакларына кыра. Йорты һава тутырылган куыктан гыйбарәт. Кырсагындагы төкләренә су өстеннән һава куыкчыгын эләктереп, аны оясына ташый. Шар сыман куыкта һаваның хәтле күп булса, шул чаклы зур була. Әле үрмәкүш төренә үпкә белән сулага караганда тән сулавы өстенрәк. Ана зат пәрәвезне тыгыз үрү сәбәпле һаваны тотып торучы оясын су астында ясый. Анда исә йомыркаларын маймычлар чыкканчы саклый. Әлеге су бөҗәкләре еш кына личинкалар белән туклана. Бүгенге чыгарылышның тагын бер герое агач бал корты. Әлеге зур умарта кортлары төкле тураны хәтерләтә. Оя ясау өчен корыган агачка кирип йөри юллары тишеп иске корылмаларда, утын һәм агач материалларында уялыйлар. Озынлыклары 20-23 мм. Агач бал кортлары төньяктан тыш Россиянең барлык Европа юнәлешендә таралганнар. Алар карт урман читләрендә һәм урман аланнарында, чокыр һәм сазларның урманлы сөзекләрендә, зур торак пунктларындагы агач өемнәрендә, ташландык җирләрдә тереклек итә. Җылы якларда ял иткән булсагыз, әлеге бөҗәкне танымый калмассыз. Озынлыгы 65 мм-га кадәр җитәргә мөмкин. Цикада. Арткы аяклары сикерүгә җайлашкан. Җыелган халәттә канатлары түбә сыман. Авыз аппараты суыручы типта. Европада 875-кә якын төре билгеле. Цикада үзенең сызгыруы белән истә кала торган бөҗәк. Бөҗәкләрнең көн күреше үзенчәлекле һәм кызык. Аларның уңай һәм тискәре эшчәнлеге, үсемлекләр, хайваннар белән тыгыз элемтәдә яшәүләре, хәтта көн күрешнең бизәлүче булулары табигатькә матдәләр әйләнешендә мөһим урын алып тора. Дөнья кызык, дөнья киң. Табигатьне саклыйк, исән сау булыйк. Барыгызны да халыкара бөҗәкләр көне белән. Миләүшә, рәхмәт, сиңа уңышлар телибез. Беренче чыгарылышың 13:03:23-кә туры килсә дә, бер дә аптырама, 13 саны уңышка булсын. 13 март көнендә 1981 елда галәмдә Кояш тирәли әйләнүче 7 планета ачыла. Диаметры буенча 3-нче, авырлыгы буенча 4-нче урындагы бу яңа планетаны грекларның күк алласын хөрмәтләп Уран дип атаганнар. Ул көнчыгыштан көнбатышка таба әйләнә торган иң салкын планета булып санала. Дөньяда булган башка яңалыкларны хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова җиткерер. Аның беренче генә чыгарылышы түгел. Кытайның Юньнин районында фермерлар язгы авыл хуҗалыгы сезонын ачып җибәргәннәр. Әлегә кыр эшләренә әзерлек бара. Без хәзер җир чикләвеге белән яшелчәләр утырта башладык. Фермер әйтүенчә, кырлар берничә авыл хуҗалыгы культурасы утырту өчен бүленгән. Шул исәптән чәчүлек мәйданнары төрле төсләргә буялган. Наннин шәһәренең Юньнин районында быел иртә планлаштыру һәм иртә оештыру стратегиясе кабул ителгән. 10 апрельгә кадәр дөгене утыртып бетерергә исәп тоталар. Һиндстанның Уттар-Прадеш штатында Латмар-Холли фестиваленә йөзләгән кеше җыелган. Кешеләр җырлап, биеп, төрле музыка уен коралларында уйнап, бер-берсенә төсле буягычлар сипкәннәр. Кадрда күренгәнчә, бәйрәмдә катнашучылар бу вакыйга өчен гадәти булган сугыш күренеше куелышын күрсәткән. Хатын-кызлар агач таяклар белән коралланып ирләрне кыйный, көчле затлар исә гүзәл затлардан сакланып, баш өстенә махсус калканнар күтәрә. Холли ул Радха Кришнага мәхәббәт символы. Әлеге фестиваль өчен без махсус макияж ясадык, аңа алдан әзерләнә башладык. Без үзебезне бик бәхетле тоябыз, чөнки бу чыннан да мәхәббәт символы. Латхмар Холли Барсан һәм Нандгоан шәһәрләрендә үткәрелә. Риваят буенча, Нандгоан шәһәреннән килгән Кришна дигән илах үзенең сигән яры Алиһә Радха һәм аның дус-ишләренә төсле порошок сибәргә тырыша. Ләкин аны Барсанадан таяклар белән куып чыгаралар.
Шул рәвешле бу фестивальдә әнә шушы күренешләр торгызылып күрсәтелә. Күлмәгең ай мотор икән, тегүчесе кем икән, ул аны үзе теккән. Кабатлап һич тә туймыйбыз. Бар яктан да килгән, уңган, алтын куллы, башкарган һәр эшенә күңел җылысын салучы, яше картына мотор үрнәк күрсәтеп яши белүчеләр белән горурланабыз. Әлеге сыйфатларга тулысынча ие булган шәхесләрнең берсе тегүче һөнәрен сайлаган Гөлсинә Йосыпова. Язучы шагыйрь Әнәс Карый сүзләре белән әйткәндә, "Истемдәге күлмәгемә күпләр карый сыкланып, кем текте дип сорап куя кайберләре тукталып." Оста тегүче Гөлсинә Йосыпова турында булган сюжетны карыйбыз. Шулай да Муса Җәлил шигырендәге бу кызлар, сез соңга калып йөрмәгез, мода дип тагын әллә ниләр иртә күрмәгез. Тынычлык өчен генә утырам. Акча өчен дә утырмыйм. Бирәләр, рәхмәт, акчасын да бирәләр. Үзем әйткәннән дә артыгын да биреп китәләр. Не только үзем әйткән генә, артыгын да биреп китәләр. Эшемнән бик канәгать булалар инде. Эшемне эшлим инде мин, чтобы менә кеше өченә кисен. Менә бу күлмәкләр мин примерка ясап кайттым. Хәзер тегәм, яннары дигәндә шул алып барып күлмәкне өсләренә кидертеп һәрберсен үзем карыйм. Әтиән исеннән килгән сәләт бу Гөлсинә апаның. Шулай кереп, утырып, рәхәтләнеп, җаныма тынычлык алам ди ул. Безнең әти бик каты аяк киемнәре тегә торган ия. Безгә ул иске сумкалардан сандаллар ул вакытта булмай, мин 49 ел булгач, безгә бик авыр җиллар эләкте. Саман туена барасы килә, аякка юк, оларга да юк ул вакытта. Әти иске сумкалардан, дермантиннардан сандал тегеп бирәдер ия. Менә шуң белән барды. Күлмәк нишлибез? Әни әйтә, кызым, хәзер тегәбез. Әни иске күлмәкләрне ала, безгә выкрик ясап бирә. Әкрен генә, кызым, син туры җирләрен үзең тек. Менә минем әтидә дә, әнидә дә бар ул шөгылем. Гөлсинә апа 7 бала арасында 5-нчесе булып дөньяга аваз сала. Туганнары белән аралашып яшибез, элемтәбез нык ди ул. 8 сыйныфны бетереп, кичке мәктәпкә укырга керә. Һәм фермада сыер савучы булып эшли ул. Инде яшь кызның күңеле шәһәргә тарта. Барып күреп кайтасы килә. Һәм уйлый да, сүзендә торып, җыена да китә. 2 ел тегүчләр училищесын 42-нче училищены укыдым. Аннан соң шәһәрдә каласым килмәде, шәһәр җоратмадым. Менә һаман авыл тартты үземне. Инде кайтарга булдым авылга. Җибәрмиләр. Проблема ясыйлар инде, диплом бирмиләр. Хәзер мин инде мәктәп юк, Зиндулга кайтам шәһәремә. Онда кайттым, фабрикага мастер итеп куялар. Мин мәле бернинди нәмәсем булмагачтын, нәрсә эшлим әле онда дип. Юк, мәйтәм, мин Нурлатка кайтам, безнең онда Нурлатта ательгә бармайтам. Мин шунда кайтам. Ярар, дипломны бирмәделәр, мин шу кеш 1970 елның 27 августыннан монда эшләргә тотындым. 17 ел 5-нче разрядлы бұрып қойшы болып эшли. Кызлар белән бик тату күңелле эшләдек. Балалар үскәндә аларга да вакыт булуы җайлы иде ди. Тора-бара һөнәрендә алыштыра. Авыл хуҗалыгы курсларын үтеп, орлык инспекциясендә эшли. Ире Вәрис белән 2 балага гомер бүләк итәләр һәм иренең сеңлесенең 2 баласын алып үстерәләр. Варис абый бик тырыш, акыллы кеше, бер-берсен аңлап яшиләр. 21 май хәзер Кылттан төшәбез инде нидән Нурлат клубыннан. Иртәгесен миңа кирәк нигә Урыспагага концерт куеп җирдем әле мин. Мин биергә бик стоим. Җырларга хәтле түгел, но биергә бик стоим. Яшәгәндә ансамбльдә җирдем, монда Ромашка ансамбле. Инде аннары шуннан кайттык та Венерага әйтәм, мәйтәм, иртәгә мәйтәм, миңа бии торган костюмнарым авылдан да, Малвайнадан мәйтәм. Оларнап киләсе, хәзер ди, Вәрискә әйтәбез ди. Хәзер безнең белән кайтып киләдер инде ул да. Вәрискә әйтә Венера. Иртәгә ди Гөлсинәгә ди иртә белән или хәзер кичме ди. Соңында мәйтәм хәзер дим, әниләр белән уйлар. Иртүктә барып киләбез ди Вәрискә әйтә. 5тә мин киләм ди, Венералар җанына килде дә кычкыртты. Шу кич киттек инде барып Малвинадан костюмнарны алып кайттык. Әнинең инде без мәктәптән китеп әнинең аптыраганына шок катасың. Мәйтәм, көтү курга чыккан, тизрәк кирде минем белән, кызым ни булды? Әни мәйтәм, берни дә булмады, костюмнарны алырга кайттым, бию костюмнарым монда бит. Ул гына жарар диде. Ну, эчендән дә бар уйкы алды тегенең. Иртә таңнан җиргәш.
Менә шуннан танышып киттек, 4 ай жүрдік. 21 сентябрьдә өйләнештек. Мә, бар. Авырлык китермәде, гел акчалы эш эшләде, кыенлык күрмәгән күрә, гел мактыйсың мына килеп тора. Калфак оешканнан соң, Гөлсин апага мөрәҗәгать итәргә туры килде. Беренче мөрәҗәгать иттек, костюмнар тегеп бирә алмассың икән Гөлсин апа безнең оешмага дип. Шуннан инде үзен дә чакырдык, чөнки ул ательеда эшләгәндә безнең Нурлат мәдәният йортында оешкан Ромашка ансамбленә җөрде. Биеделәр, җырладылар ул ателье кызлары. Гөлсин апа инде алар арасында иң мишкиләйтем шундый якты йолдыз шикелле иде. Белмәгән эше юк. Рәхәт чакларда булды, кыен чакларда булды. Кышкырып җыламадык, чыгып кешегә кышкырмадык, кешегә зарланмадым бер вакытта да. Минем бүтән нәрсә эштә булды. Эштә булды барсы да. Ирем белән нисәмдә мин бер вакытта да әнигә дә барып әйтмәдем. Мулла иленә барып, мин әнигә зарланмадым. Туганнарга да зарланмадым, аларга да авырлык китермим дидем. Менә шулай булып яшәдем. 72 яшенә җиттем. Аллага шөкер. Кешегә дә файдам тияр дип ышанып җөрим инде. Әйтәм, рәхмәт сүзләре коткарып җөридер мине, авырулардан да терелеп китәм бит менә. Аллага шөкер. Менә шундый инде ул, киң күңелле Гөлсин апа. Манзара тапшыру өчен Яшелүзән районы Нурлат авылыннан Динә Саттарова, Андрей Косинский. Ир-атның йөрәгенә илтә торган юл, аның аш казан аркылы үтә дигән мәгълүм афоризмны хәзер инде берәү дә чынга алмый. Үзем дә ышанмыйм. Ләкин бер генә хатын-кызда гаиләне тукландыру белән бәйле мәсьәләләргә игътибарсыз кала алмый. Рациональ туклану сәламәтлекнең нигез ташларыннан берсе. Ә өйдә сезгә кадерле кешеләрнең нәрсә яратуларын исәпкә алып, эшчән куллар әзерләгән, хәтта бик гади генә булса да төрле ризыклар көндәлек тормышка нур исти. Сер түгел еш кына гаилә тормышындагы беренче катыршылыклар ирнең көн сайын шушы йомырка тәбәсе дә, ярым фабрикаттан пешкән аш дип үпкә белдерүләреннән, хатыны аш-су әзерли белми дип сукрану зарлануларыннан башланып китә. Шуңа да аш-су устасы Резидә Хөсәйнова киңәшләрен игътибар белән тыңлау бик зарур, бигрәк тә яшь киленнәргә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларым. Бүген без сезнең белән сырник әзерләрбез. Сырник дигәчтән безнең инде күз алдымызга иремчек килә. Ә бүген иремчеккә без бәрәңге боткасы да кушып әзерлибез. Аның өчен безгә иремчек, бәрәңге боткасы, йомырка, ын, кыздырыр өчен сыек май һәм инде камыр көперткече кирәк булыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче инде без башлыйбыз. Иремчектән, иремчекне салабыз. Бәрәңге буламыгын истибез. Йомырка сытабыз. Тыз истәп җибәрәбез. Мин инде әз генә укропта истисем килә. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Менә шулай. Һәм инде бал кашык белән камыр көперткечен салабыз. Ярты бал кашык чамасы. Бик каты булмаган, шулай без инде камыр ясыйбыз. Менә ынны әкрен генә җайлап кына ынны салып, болгатып торабыз. Шулай әзәзләп кенә салабыз ынны. Салып җибәрим. Инде безнең табабыз кыза торсын. Без сырникларны әвәлибез. Анда мин инде зурраграк итеп ясармын.
Менә инде, хөрмәтле тамашачыларым, ничек тәмле иттереп безнең сырникларыбыз әзер булды. Субханалла, субханалла. Табынга инде әлбәттә без аны кайнар килеш чыгарабыз. Әзрәк майы сеңсен дип, biz аны шулай кагаз салфеткаларга куябыз. Ризык бит әле тәмле генә түгел, табынга да шулай матур иттереп бирелергә тиеш. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, иремшек белән бәрәңге буламыгыннан әзерләнгән сырникларыбыз пешеп чыкты. Ашларыгыз тәмле булсын. Бәхетле, матур гомерләр насыйп итсен. Исән-имин булыгыз. Татарстан Республикасы Милли музейынан өлкән фәнни хезмәткәр Миләүшә Хайруллинаны каршы алыйк җәмәгать. Миләүшә ханым, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез? Кайнар сәламлибез сезне, исәнмесез? Исәнмесез. Хәзерге вакытта Нәүрүз бәйрәмнәрен каршы алырга торабыз. Бу күркәм бәйрәмнәр кешеләрне берләштерә, тагын да якынайта, дус, тату булырга өйрәтә. Менә шулай да Нәүрүзнең асылын ачык әле башта. Нәүрүз бәйрәменең асылын. Нәүрүз бәйрәме инде ул электән борынгыдан килгән бәйрәмнәрнең берсе безнең. Аны инде кышны озату, язны каршы алу дип әйтергә мөмкин. Айрысача көнчыгыш илләрендә аны бик күп еллар рәттән инде каршылап киләләр. Яңа ел дип әйтәләр. Яңа елда, мөселман яңа ел дип әйтүчеләр дә бар. Хиҗра буенча инде шуннан башлана дип. Ул инде Нәүрүз яңа тормыш башлану, яңа елның башлануы, кышны тизрәк озатып, язны каршы алып, иген чәчүгә тотыну белән бәйле булган. Бу инде элегелектән горыф гадәтләре аның менә төп нигезе инде. Хәзер менә заманча форматта ул ничегрәк уза? Сезнең музейда бигрәк тә. Безнең музейда Нәүрүз инде милли бәйрәмнәрнең Татарстанда яшәгән халыкларның милли бәйрәмнәре белән бәйле күптән түгел май чабу бәйрәмен уздырып җибәрдек. Хәзер инде Нәүрүзгә шулай ук әзерләнәбез. Биредә безнең чаралар каралган. Ул әлеге чаралган килгән безнең кунакларыбыз инде милли бәйрәмнәрдә, милли уеннарда да каф итегез. Катнаша алачаклар, шулай ук аның тарихы белән, гадәтләре белән, борынгы заманнардан безнең халкыбызның аны ничек каршы алулары йылалары белән таныша алачаклар. Һәм инде бәйрәмне тагын бер кызыклы момент ул карга боткасы. Безнең кара каргалар килү, сыерчыклар килүгә белән бәйле булган табигатьтә үткәрергә кирәк ансың. Ул аның шулай аның нинди ингредиентлар булган, ничек итеп аның өчен ярмалар җыйганнар менә элек-электән ул бит инде балалар чыгып, авыллар буенча шәһәр җиреп, майын, ярмасын җыя торган булганнар, аннары су буйларында гадәттә аны инде зур казаннарда пешереп, бергә ашый торган булганнар. Шуңа күрә менә шуның гадәтләрен, йолаларын сөйләячәк әлегә. Һәм кичкенә генә күргәзмәдә инде безнең кайбер экспонатлар шул әлеге йылалар белән бәйле кайбер экспонатларында күрергә мөмкин булачак. Билгеле инде җыр биюләр сездә булмыйдыр. Әлбәттә инде кунакка чакыру, бер-береңгә кунакка йөрү, аларны шулай ук сыйлау, милли ризыклар белән сыйлау ул әлбәттә булачак. Музыкаль программада кемнәрнең катнашуы көтелә? Музыкаль программа безнең әлеге мероприятие безнең хезмәткәрләр белән бәйле. Алар уздырачаклар, кунаклар булып инде без шәһәрбез кунакларын, аеруча укучыларны көтәбез, мәктәп укучыларын, балаларны, аларга аеруча кызык булыр дип калабыз. Хезмәткәрләр бөтенсендә эшли дигән сүз бит инде. Әлеге музей шундый теге моңсу гына берәйбер булып күренә. Тактага, диварга нәрсәләр такталынган да, тарихи язылган, экспонатлар куелган бетте. Хәзер сез бөтенсен эшлисез. Ул мультимедия дисеңме, видео, аудио формат дисеңме. Күргәзмәдә сез инде нинди генә образларга кирип, тамашачылар белән, килүче кунаклар белән аралашу дисеңме. Җыр биюендә үзегез башкарасыз. Буга өлгерү мөмкин димәк? Мөмкин. Аннары һәр юнәлеш белән ул инде безнең аерым кешеләрдә шөгыльләнә. Мәсәлән, музей программалары ул менә шушындый мероприятиялар уздыра. Безнең бик күп мероприятиялар балалар өчен, өлкәннәр өчен, күбесәләрне квестлар хәзер менә соң вакытта кичәгенә 8 мартка багышланган шундый квестны уздырып җибәрдек. Анда инде хатын-кызның роле белән таныштырдык. Мәсәлән, милли киемнәр киеп фотоларга төшергә мөмкин иде. Үз кулларың белән әйберләр ясарга, мәсәлән,
ясап карарга мөмкинлекләр бар иде. Нәүрүзгә әйләнеп кайтсак, аны бит борынгылар 13 көн бәйрәм иткәннәр. Сездә ул ничек дәвам итәчәк? 2 атнага якын дәвам итәр дип көтәбез инде. Субханалла. Күбрәк кемнәр кызыксына менә шундый форматта узыш чаралары белән? Балалармы, олылармы, әтиәниләрме, чит илдән килгән кунаклармы? Төрлесе була. Ул киң аудитория, балалар өчен. Гадәттә балаларга кызыграк инде, чөнки монда милли уеннар. Алар үзләрен, кешеләрен сынарга мөмкин, үз куллары белән нәрсәләрдер, әйберләр эшләп карарга мөмкин. Мәсәлән, менә әлеге нидә инде без карга быткасы булгач, каргалар, кышыклар оригамидан ясарга, кагаздан ясарга мөмкинлекләре бар. Балаларның үзләре килеп Карга быткасын ашарга миндә барыр дип әйтте. Чөнки идән игә йөгереп, инде ярмасын, тузын, башка әйберләрне җыеп җөреп, бүтән әле җыелган барган сайын бит ул кешесе дә күбәя. Менә күрәсезме, без дә кызыксындык. Ахырда бытка пешереп, тәмле ул. Шәп. Рәхмәт сезгә. Быткасын инде Тукай музеенда булыр дип көтә. Аларның мөмкинлекләре күбрәк, безнең экспозициядә все равно пешергән эшләргә мөмкинлек юк. Атрибутлары, нәрсәләр кирәк булган, аларны инде әлбәттә күрергә мөмкин булачак. Әле шулай итеп җыеп та килә аласыз Тукай музеена хәтлек. Эшегездә уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт тапшыруга килгәнегез өчен. 1945 елның 13 марты Зәй районында чаңгычы Олимпия чемпионы Федор Симашов дөньяга килгән көн. Мәскәүдә хоккейчы, тренер, Олимпия чемпионы Зиннатулла Билалдиновның да бүген туган көне. Милләттәшләребезнең тормышында булган башка яңалыкларны Дарья сәхифәсендә хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Халык җырлары, җирле шагыйрьләрнең иҗаты Пермь краеның Чайковский шәһәрендә шигърият кичәсе узган. Оештыручысы 4 китап, 50дән артык җырлар авторы Кәүсәрия Нуруллина. Рәхәтлек исти торган моңлы очрашу булган ул, тулырак алдагы сюжетта. Пермь краенда иҗатка зур игътибар бирелә. Бу юлы да Чайковский шәһәрендә узган шигърият кичәсенә төрле районнардан җыр, шигырь сөючеләр күпләп җыелды. Чараны оештыручы 4 китап, 50дән артык җырлар авторы Кәүсәрия Нуруллина. Искән җилләр кебек бик тиз үтә, узак гомер соңга калмагыз. Һәр мизгелен тормышның яратып, җаныңызга ләззәт алыгыз. Үзе яшәгән төбәктә яшьләр арасында китап укуга, иҗатка игътибар күбрәк булуын тели шагыйрә. Кичәне дә шул максат белән оештырдым ди ул. Гомумән хәзер китап уку, шигырь укулар инде бара дип әйтәлмәс идем. Чөнки хәзер интернетта карый башласаң, анда хикәяләр дә, шигырьләр дә бик күп басыла. Күпчелек халык шуннан укыйлар. Менә шуңа күрә инде без шушы чараларны җыеп, үткәреп, халыкны кызыксындыру теләге белән оештырдык. Пермь краенда 90-нчы елларда ук әдәби түгәрәкләр эшли башлый. Җирле авторлар әле дә очрашып торалар, китаплар чыгару өстендә эшлиләр. Без бастырдык менә 2020 елны Пермь крае шагыйрьләренең шигырьләр җыентыгын, шигъри альманах. Бу китапка 116 авторның әйтергә кирәк кирде шигырьләре һәм шулай ук Чайковский шәһәрендә яшәгән 2 шагыйрәнең иҗаты бу китапта чыгарылды. Үзләре яшәгән төбәктә иҗат итәргә мөмкинлекләре дә бар ди шагыйрәләр. Иң мөһиме үзләреннән соң яшь алмаш калдыру. Без сугыш җыры баласы. Күп авырлыкны һәрберебез татып үсте. Ачлык, ялангачлыкны Кышкылыкта җирдә калган, бәрәңге язда байлык орлары, җир чыгуга басуда булдык. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребез туган як мәдәниятенә һәр вакыт бик игътибарлы. Биредә даими рәвештә төрле концертлар, фестивальләр, күргәзмәләр уза. Татарның күренекле шәхесләренә багышланган иҗат кичәләре оештырыла. Бу көннәрдә генә Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге бөек татар җырчысы Илһам Шакиров һәм бөек татар шагыйре сугыш каһарманы Муса Җәли иҗатына багышланган музыкаль әдәби кичә оештырган. Искиткеч матур кичәдә хәбәрчебез Сәрбиназ Кәримов да булган.
Шара милләттара мөнәсәбәтләр һәм чит илләр белән дустанә элемтәләр комитетында узды. Кичәне Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Рима Гыйзатуллина Муса Җәлилнең тормыш юлы турындагы чыгышы белән ачып җибәрде. Сугыш дигән сүзнең һәр хәрефендә кайнар күз яше. Канлы сугыш, вахшилек. Шагыйребезнең һәр шигырендә, Моабит төрмәсендә язган, сугышның нинди фаҗигале, куркыныч һәм күпме кан агуы ачык күренә. Шуңа күрә без Җәлилебезнең шигырьләрен сөйлибез, сөйләргә тиешбез һәм сөйләячәкбез. Яшьләребезнең аңына, зиһененә кирип сеңсен, сугышның нинди каһәр, нинди фаҗигале икәне һәм алар алда дөнья йөзендә сугыш булмасын өчен бөтен көчләрен салсыннар иде. Мондый чаралар, мондый кичәләр әлбәттә үтәргә тиешләр. Без үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне югары күтәрергә һәм шәхесләребезнең барын да белергә тиешбез. Кемнәр яшәгән, ничек яшәгәннәр, нинди эш калдырганнар һәм аларның барлык эшләрен дә без бигрәк тә яшьләребезгә барысын да сөйләп, барысын да калдырырга тиеш. Менә хәзерге вакытта безнең татар яшьләренә әлбәттә шушы татар телен, татар мәдәниятен, сәнгатен белү бик мөһим. Менә бүген дә шундый зур бәйрәм үткәрделәр кичәләре Муса Җәлилгә багышлап. Бүгенге Муса Җәлил теле безнең татар телебезне менә шушы яшьләргә без бирергә бик кирәк. Ни өчен дисәгез, алар менә үсәләр. Телебезне, динебезне, бөтен сәнгать, биюләр, җырларны, шигырьләрне өйрәнсәләр, алар әлбәттә бик бай булалар. Я изучаю татарский язык, потому что я хочу... Хәзерге вакытта мин татар телен өйрәнәм, чөнки Татарстанга барасым килә. Анда минем күп туганнарым яши, һәм анда минем тарихи ватаным. Артистларның чыгышыннан соң кунаклар Илһам Шакировның да тормыш юлы белән якынынрак таныша алдылар. Бу көннәрдә февраль аенда безнең күренекле бөек Илһам Шакиров тулды. Аның бу елда инде 88 яшь тулы. Аның җырлары бик моңлы, бик матур. Шундый җырчыларыбыз юктыр дип уйлыйм мин. Чөнки аның халык тавышы, халык таланты һәм шулай ук безнең чарабызда бик яратып җырларбыз аларның җырларыбызны. Чара артистлар чыгышы һәм кунакларның күңелле биюләре белән тәмамланды. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Дөньяга яңа күзлектән карарга көн күрүш, бурышу мәшәкатьләреннән арынып, вакытны файдалы үткәрергә теләсәгез, тарихка кагылып, хәтта күзгә күренмәгәнне күз алдына китереп, күп еллар истә калырлык кабатланмас хисләрне кичерәсегез килсә, музей, театрларга барыгыз, мәдәниятебез белән бер дулкында булыгыз, чөнки мәдәният ул иҗади мөмкинлекләр ачу һәм аралашу мәйданыда. Хезмәттәшебез Идел Кыямов мәдәни чаралар белән таныштырып бара. Игътибар белән карыйбыз мәдәни ярдәмче сәхифәсе. Исәнмесез, мәдәният сөюче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында Аксак дип аталган спектакльне тәкъдим итәләр. Спектакль тарихи хәтерне, милли менталитетны, буыннар бәйләнешен югалту турында. Бор тик милли үзаңны саклап, үстереп, тамырларга һәм традицион кыйммәтләргә кире кайтып кына гармониягә ирешеп була. Уильям Шекспирның тискәрегә авызлык пьесасы хатын-кыз һәм ир-ат мөнәсәбәтләре турында шаяру өчен бер сәбәп кенә. Әлмәт Татар дәүләт драма театрының кире беткән дип аталган спектаклендә гыйшык, дәрт, өстенлек өчен үзара көрәш шул кадәр көчле ки, бу халәт геройларны бер кәмит хәлдән икенчесенә ташлый. Концертлар турында. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Казан консерваториясендә укучы Кытай студентлары чыгышы булачак. Концерт музыкаль открыткалар дип атала. Россия һәм Кытай композиторлары әсәрләре белән бер рәттән Кытай халык җырларын эшкәртү һәм традицион инструменталь музыка үрнәкләре яңгыраячак. Программаның бизәге Кытайның традицион музыка уен коралы эрху инструментында башкарылачак әсәрләр. Татар филармониясе чын мәгънәсендә легендар шәхес һәм артист Йосиф Кобзон истәлегенә багышланган концертка чакыра. Бу кичне аның популяр җырлары яңгыраячак. Йосиф Давыдович иҗатын яратучылар, танып белгән һәм яраткан җырлар беркемне дә битараф калдырмаячак.
Татарстан Республикасының филармония джаз оркестры джазның бүйік исемнәре деген мауықтырғыш концерт программасына шақыра. Сәнғат жетекшісі һәм баш дирижеры Татарстан Республикасының атқазанған артисты Сергей Васильев. Татарстанның милли музейі қазанлыларны һәм шәһәр қонақларын Нәүрүз бәйрәменә шақыра. Музейға келушілер халық ойыннарында һәм көңіл ашу шараларында катнаша, төрки халыкларының язны каршы алу традицияләре турында белем туплый һәм квестта катнаша алачак. Анда һәр катнашучы язның килүенең төп элементын табарга ярдәм итәргә тиеш. Шулай ук 26 мартка кадәр музейда Нәүрүзгә багышланган күргәзмә узачак. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Рәссам Рөстәм Килдебәковның гел кабатлый торган сүзе бар. Һәр кылган гамәлең нәселеңә дәрәҗә өстәсен дияргә ярата ул. Ничек шәп әйткән. Килдебәковлар Идегәй Мурзага барып тоташкан бик борынгы нәсел. Аннан муллалар, мәгърифәтчеләр чыккан. Рөстәм Килдебәковның иҗаты да гади генә түгел, борынгы шырлардан кайтарылган һәм һичшиксез нәселләрен данлый. Казан Кремлендәге Хәзинә милли сәнгать галереясендә аның иҗат әсәрләреннән торган күргәзмәдә безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Ул гореф-гадәтләрне дә яхшы белә, заманча тормышны да яхшы аңлый, төс белән уйлый белә. Кайчак аны ачык кызыл, сары, кай вакыт куе яшел, зәңгәр төсләр җәлеп итә. Шул төсләр гармониясе аның иҗатын үзенчәлекле итә дә инде. Сүз Татарстанның халык рәссамы Рөстәм Килдебәков турында. Хәзинә милли сәнгать галереясендә аның төс формуласы дигән күргәзмәсе ачылды. Казан, Яршаллы, Минзәлә һәм башка шәһәрләрдә җәмәгать биналарын үзенең монументаль мозаикасы, граффитлары белән бизәгән, гобеленнары, күн мозаикасы әсәрләре белән данлыклы булган Рөстәм Килдебәковны бәлки башка яктан ачарлар. Чөнки әлеге күргәзмәдә аның нәкъ менә рәсем һәм графика әсәрләре урын алган. Аның иҗаты тирәнлеге белән аерылып тора. Декоративлык һәм күңеленә якын булган үткәннәргә карашы чагыла. Ул тормышны, үткәнне, бүгенгене, киләчәкне нечкә тоемлый. Мы жили в коммунальной квартире. Без коммуналь торакта яшәдек. Күршедә маляр булып эшләүче бер абый яши иде. Мин аның трафаретлар белән диварларны буявын яратып күзәтә идем. Мин дә шулай буяячакмын дип уйлый идем. Бу рәсем сәнгатендә алган беренче тәэсирләрем булгандыр. Рөстәм Килдебәков Казан сәнгать училищесын, Львов дәүләт гамәли декоратив сәнгать университетын тәмамлый. 1960 елларда Казанга кайта һәм актив иҗат эшчәнлеген башлый. Рөстәм Килдебәков сәнгатьнең күп төрләрен һәм жанрларын, монументаль бизәлеш, станлы накыш, графика, гобелен сәнгатын гамәлгә ашырган күп кырлы талант иясе. Рәссамның тормышны, кешеләрне күзәтүеннән туган әлеге картиналарның күбесе кулланылмый яткан. Бүген без аларны иҗади лаборатория дип атыйбыз. Ул аларны игътибарга алмаганда. Бу папкаларны карагач, мин үземә яңа рәссамны ачтым. Бу бик үзенчәлекле хис. Мне нравится и жанровые, нравится и натюрморт, нравится и пейзажи, все портреты. Все люблю. Или любил. Бу күргәзмәдәге эшләрнең күбесе 1960-70 елларда иҗат ителгән. Аның картиналарында хезмәт матурлыгы, яраткан эше, халык һөнәрләре, һөнәрчеләр. Аның иҗатына тере фантазия хас. Рәссам нинди генә тема күтәрүенә карамастан, халыкның рухи традицияләренә, фаҗигале тарих битләренә мөрәҗәгать итсенме, аның әсәрләренең үз йөзе бар. Кайчак үзелеп иске фото-видеоларны карыйсы килгән минутлар була. Җаныгызны кая куярга белмичә бергәләнгән вакытыгызда шкафның иң караңгы бер почмагыннан иске альбомны тартып чыгарыгыз. Ул сезнең шатлык кайгыларны, сөю сагышларны, дәрт моңнарны туплаган серле сандык. Күз алдына китер, манзарада эшли башлаганда әле өйләнмәгәндәйм, инде балама 6 яшь дип әйтте. Телевидениенең дә шундый сандыгы бар, ягъни архив дип атала ул. Шушы тылсымлы сандыкта сакланган кызыклы кадрлар, фикерләрдән, үзекләрдән торган яңа сәхифә тәкъдим итәбез. Әлеге сәхифәдә ялгышу абынулар, төртүлүләр, шатлыклы мизгелләр, кайгыру, куанычлар барысы да булыр. Бу эшне хезмәттәшебез Гөлчәчәк Баһавиевага тапшырабыз.
Біз міне большевистік идеологияда тәрбиеленген кішілер бір көрінішіні, харакет болсын, фикір болсын, шума етіп көрерге тілейбіз. Ол тіге юңған оқлау шекілі бұтағы бір нәрсесі жоқ. Шол әйбәт, әйінді бұтағы несі болса, ол енді дұрыс түгіл. Әбит ағаш, нормальный үскен ағаш, ол бұтақлы, бұтақ түрлі яққа өсе. Бойында қаршылық деген сөз. Өсі түрлі яққа тарала. Анда шома барып болмай түртілесің. Әм міне шын ижат кішілері де қаршылықлы алар. Мен қаршылық деген сөзіні бір уақытта да нашар мәғнеде қолламайым, қатлаулы деген мәғнеде қолланам. Алай ғана түгел, сен де қаршылықлы, мен де қаршылықлы. Барымыз да қаршылықлы. Қаршылықлы болмаудан Құдай сақласын. Қаршылықлы болмау фикір қатып қалған, өліп қалған, һәм бір лозунг шығарға әйленген деген сөз. Бір қашан искірмей, yolықтырмай тұрған кадрлар, фикірлер келіп шығады телевидение фондынан. Шуларны сізнің білен бөлішәсі келді. Бүгін телевидение студиясында 1995 елда яздырылған тапшыруда Мирқасым Аға Ғысманов яңғыратқан фикірлерге тоқталасы келе. Аң білім нендегіне тілде болса да, ол шын білім болырға тиіс. Бір тілде болған білім интернационализмға қызмет ете, екінші тілде болған білім халықлар достығына зарар кетірек кебек қарашылар, ол ақмақ фикір. Аны мен торыдан-торы тілесе кімге ярып етечек. Ақмақ фикір. Білім ең елік ана тілінде болырға тиіс. Һәм шул тілде білімнің түрлі қатламлары болырға тиіс. Бары шул вақтығына білім, шын білім болалам. Керек ме университет? Менің фикірімінде біргіне, еш шексіз керек. Чүнки милли университет деген әйбер, біздің балалар бақшасынан алып, бүтін оқу, оқыту, мәғариф, мәктәп системасының ол тамамланған үшін. Әгер шул башы болмай екен, милли мәғариф системасы болмай деген сөз. Шуның үшін бұл мәселе еш шексіз актуаль иде, актуаль да, актуаль болып қалашақта. Әгер татар болып ешесін, аның мәғарифі, мәғарифшілігі, аның іштимағи фикірі, нормальный юнәлішті өссін дейбіз екен, милли университет болырға тиіс. Қазан мэриясы ашып жиберген Апуш балалар студиясының уңышларын күзетіп барабыз. Апушлыларға бір еш. Шул уңайдан Қазан башқарма комитеті жетекшісінің социаль мәселелер бойынша орынбасары Гүзәл Сәғитованы бүгін студиябізге шақырдық. Гүзәл, сәлем, қош келдің. Қайырлы күн, әдеттегі шейтерге яратам. Проектлар бик көп, шуларның бірсі Апуш, бір ешлік туған күніне құтлайбыз. Істеуіне бұл сеңа бик яқын проекттер, чөнки сен өзің бұл өлкәдә инде күпме хезмәт қойған кіші, ол телевидениеде 10 жылдан артық театр жетекләү дейсеңме. Нәрседән башланды аның тарихы? Кариф театрынан башланғандыр, чөнки инде біз театрда эшләгәндә Ринат абый белән шундый хыял бар иде. Театр студиясы, балалар театр студиясы ачу, ләкин инде бинабыз бәлә кирәк булгач, анда әле безнең калептә нигезләнгән иде бит инде актерлар белән бергә. Шуңа біз китапханә менә бу театрның каршындагы бинаны үзебезгә рәсмиләштерү, әле ул безнең исемдә түгел иде. Шуларны көтеп аңа реконструкциядан соң ашып жибәрбез дип уйлыйдык. Ләкин ул килеп чыкмады. Аның концепциясы әзер иде инде. Шуңа күрә, ләкин монда килгәчтә эш күп бит инде, аңа вакыт юк. Ләкин көннәрдән бер көн Алия Файзрахманова килеп керде шул ук идея белән. Алия, әйтәм, эшләсәң, ул идея миндә бар. Күптән яши, ләкин минем теге үземнең эшләргә аны вакытым юк. Әгәр син алынсаң бу эшкә, әйдә тормышка ашырабыз. Әлбәттә инде Илсур Раисович Метшин тарафыннан хупланды бу проект, һәм инде финанс ярдәм ителмәсә, аны булай гына тормышка ашырып булмас иде. Менә шул җөмләгә тукталыйм әле шундук. Менә телне саклыйбыз, бит һәр мәдәниятне сакларга кирәк, гырыф гадәтләрне дибез. Димәк,
maddi ресурслар бар аларны күтәрер һәм саклар өчен. Чөнки менә элегрәк бу юнәлештә бит анхәллек дәрәҗәдә зур күләмдә эшләр башкарылмый. Димәк, җиткерүче аңлатучысы булмаганмы? Яки без хәзер генә уянып киләбезме бу юнәлештә? Менә барсы дадыр. Синең җавапта бөтенесе дә бардыр, ләкин без бит үз вакытында мәкалепне 6 ел бөтенләй бушка эшләдек. Театрга килгәч кенә әзрәк финанслар бүленеп бирә башлады. Ләкин безнең шундый дәртебез бар иде, шундый теләгебез бар иде, алга барырга, татар мәдәниятен. Хәзер инде чыннан да моң да бар кебек. Сезнең менә театрда бит Шәрык клубы ачылды. Шуңа күрә төрле нокталар, төрле мәйданнар бар, ләкин инде мэрияга килгәч аның шәхес тә булырга тиештер. Чыннан да шуны шул сорауны йөртергә, шуны бит чыннан да ул менә Исраилга бардың да бер сүз әйтте дә ул юк, аны бит финансларны һәр вакыт якларга кирәк. Бер этап, ике этап, өч этап үтәргә кирәк. Елга бюджеты бүленгән, ул бит инде бик катлы четер. Ләкин барыбер дә безнең җитәкчелек менә хәйр-хаклы. Шуңа күрә бу Апуш студиясы тиз генә матур гына эшләп китте. Үзебез дә сизми калдык. Димәк, аның ниндидер вакыты җиткән, Ходай тарафыннан менә шундый бирелмәсә, мөмкинлек безгә. Мин барыбер дә иң беренче югары кешеләрдән дип уйлыйм. Шулай да бөтен әйберне Аллаһ Тәгаләгә генә сылтамыйк, үзебездән дә бик күп әйбер тора. Ул әлбәттә насыйбы белән дип эшләмичә торсак, шул студиягә йөргән асыл балаларның мөмкинчелекләре нинди? Нинди юнәлешләрдә шөгыльләнә алалар? Безнең хәзер ич студия, аны әйтеп китик, Сәйдәш мәдәният үзәгендә шөгыльләнүчеләргә менә чыннан да 1 яшь була. Инде безнең Чулпан һәм Ленин мәдәният үзәгендә йөрүчеләр, алар сентябрьдән эшли башладылар. Чыннан да 9 айдан бала туа бит инде бит. Гомумән студиялар төрле. Әлбәттә, монда укытучылар төрлелегеннән дә киләдер. Чөнки монда безнең әлбәттә сәхнә теленә дә өйрәтәләр. Төп педагог бар әлбәттә, актерлык осталыгына өйрәтүче, сәхнә теле, вокал һәм хореография. Барлыгы чыккан премьераларында искә алыйк. 4 премьера булды. Беренче безнең премьера инде ул шундый символик мәгънәгә ия, Габдулла Тукай әсәрләренә нигезләнгән, Равил Бухараевның, Апушның Тылсымлы төшләре дигән спектакль чыгардык һәм инде ул менә Идел буе фестивалендә, театр фестивалендә республика этабында җиңү яулады. Хәзер инде без Идел буе этабында нәтиҗәләрне көтәбез. Ул театр көнендә игълан ителәчәк. Гомумән син бит башка шәһәрләрдә күзәтәсең. Чөнки ул синең эш буенча мәҗбүр итә торган юнәлеш. Башка шәһәрләрдә мондый мөмкинлекләр бармы? Үзебезнең республикада түгел, бәлки күрше регионнарда яки без беренче бар, ләкин рус телендә. Безнең студия нәрсә белән? Әлбәттә, студия ул яңа идея түгел. Ул балалар студиясы ул бездә әле татарда да бар иде. Менә Нур студиясы эшләп килә, балалар студиясы бит. Безнең нәрсә белән аерыла? Без чыннан да безнең дәресләр татар телендә бара. Беренчедән татар спектакле генә чыгармыйбыз, дәресләрендә татар телендә. Менә бу безнең сөйлә һәм хәрәкәттә бәрәкәт мәктәпләрдә шулай эшли. Һәм төп безнең принцип дәресләрдә татар телендә барырга тиеш. Максималь рәвештә, булдырылганча. Инде икенчедә монда инде безнең менә 3 ноктада хәзер эшлибез. Әлбәттә, киләчәктә җәйләргә дә хыялыбыз бар. Бәлки инде киләчәктә ул балалар театры буларак та формалашыр. Кем белә, бу чыннан да инде бик күп факторлардан тора, ләкин безнең бик өметебез бар. Театр юнәлеше булмаган бер йолдызлык фестиваль генә түгел бит инде балалар өчен бит. Апушларның киләчәге турында спектакльләрне әйтеп үтим әле бит барсында һәм зур булуына ышанабыз киләчәгенә. Шулай да булган премьераларны барлык нәтиҗәләрне. Икенче премьерабыз безнең шулай Сәйдәш студиясы, Сәйдәштә эшләүче студия, зоопарк Алифба, Йолдыз Шарапова шигырьләренә нигезләнеп Хәбир Ибраһимов инсценировка язды. Әлбәттә, аннан соң икенчесе Әбүгали Синә спектакле, Айгөл Әхмәтгалиева пьесасына шулай ук безнең мюзикл итеп формалаштырдылар. Гөлүсә Батталова, Зөлфәт Валиуллин. Гомумән әйтергә кирәк, менә безнең студияга спектакль чыгарабыз икән, нәкъ театрдагы кебек. Яңа музыка иҗат ителә, яңа инсценировка, хәтта әсәр ул элек булса да без аны яңа караш белән менә шул ук Ленин мәдәният йортында Зөлфия Вәлиева белән Миләүшә Шәйхетдинова чыгардылар, бик матур эшлиләр.
Алар инде Илгиз Зәйневнең көчтүкле уен кайчандыр Камал театрында уйналган спектаклен, ләкин көчтүк итеп чыгардык без аны. Һәм инде өстәмә әсәрләр, өстәмә сәхнәләр булды, шуннан шигырьләр өстәлде, җырлар. Гомумән, менә Абугали Синиягә дә яңа җырлар язылды. Шунда безнең музыкаль юнәлешкә йөз тотабыз дип әйтергә кирәк Апушта, чөнки барбыр музыка беренчедән ул композиторга эш, ә безгә үзебезнең композиторларны да ничектер үстереп җибәрергә кирәк. Эш белән тәэмин итәргә кирәк. Әлбәттә, чөнки алар булай гына музыка язып утырмаячак тартмага шагыйрьләр кебек. Шагыйрьләрнең әле ул журналларда публикациялары бар, бастырылалар, ә монда инде менә аларга да мөмкинлек дип уйлыйбыз. Гүзәл телевидение шартларын беләсең, кызганыч, без көн буе эшләшеп утырыр идек. Аңлашылды, эшләнгән эш күп, киләчәге бармы шуны гына әйтте. Киләчәге бар, әлбәттә, біз өмет тулы күзләр белән карыйбыз. Әйтәм бит, әле безнең тагын яңа декалар бар, шулай ук матур мөмкинлекләр бар. Мин инде андагы җирлектәге менә мәдәният үзәкләрендә эшләүче җитәкчеләргә дә рәхмәтлемен. Чөнки Апушны бер менә уйлап кына аны бер кеше генә эшли алмый. Бу команда эше, һәм мин барлык остазларга, барлык балаларга, бигрәк тә әти-әниләргә зур рәхмәтемне әйтәм, чөнки әти-әниләр комитеты бездә бик көчле, алар булмаса, гомумән ярты эшне дә эшләп булмас иде. Рәхмәт яусын. Туган көнегезендә үткәрергә язсын, Апушыларның туган көне. Туган көнне бик көтәбез, сюрпризлар көтә, укытучылардан сюрпризлар, гомумән җырчылардан да бар, шуңа күрә кемнең теләге бар, безнең күрү бушлай рәхим итегез Сәйдәш мәдәният үзәгенә. Белгән уңар, белмәгән туңар дигән халык мәкаленә таянып, язгы киемнәр турында сөйләшүебезне башлыйк. Бу өлкәдә тәҗрибәле белгеч, стилист Алия Сөләйманованы кунакка чакырдык. Исәнмесез, Алия, сәлам, хәлләр? Яхшы, үзегез? Biz инде һәр вакыт синең киемеңә карап сөйләшә башлыйм. Син инде язга күчтең, әймәкерләп. Инде әлбәттә. Инде бит инде урамда да кыяш чыкты, көннәр жылыта башлады, чыпчыклар җырлый башлады. Шуңа күрә инде кәйфләр дә икенче, ачык, матур кием киясе килә башлады. Иртәрәк түгел әле. Юк инде. Хәзер көннән көн жылыта башлый бит. Үзең менә стилист буларак иң беренче рәттә менә шул язгы трендларга, язгы киемнәргә күчкәнче нәрсәгә игътибар итәсең иң беренче рәттә? Һава торышына әлбәттә, һава торышына карыйбыз да инде шуннан киенә. Генә ярамыймсың, менә бүген шундый телим дип. Күңел халәтенә генә түгел, әле бит кая барасың? Менә кая барасың? Син эшкә барасыңмы, я син спортзалга барасыңмы, я бала белән урамга чыгасыңмы? Иң беренче шуны карап инде, уместность дигән менә сүз бар. Килгән саен без искә юк шулай да һава торышын кичтән карап куясың яки иртәдән генә карыйсыңмы? Юк инде ачкач гардеробны шкафны ачкач, кая барасың билгеле булгач, инде кәеф нинди, шулай киенәсең дә китәсең. Ярар, быелгы трендлар безне нәрсә белән шаккаттыра? Быелгы трендлар бу яз айында ачык төсләр бик актуаль була инде безнең. Узын кунышлы итекләр, әйме? Әйе. Кая Әйе, менә озын балтырлы сапогилар безнең ботфорты дип әйтәбез инде, алар актуаль була, ачык төсләр актуаль. Аннан соң инде иске киемгә килгән, иске киемне әйтеп китсәм инде, ул безнең пәлтәләрдә безнең менә башка елларны пастель төсләрендә инде менә шундый аксыл төсләр актуаль иде. Хәзер инде безнең ачык төс, ул кызыл төс, яшел төс, сары төсләр менә күзгә бәреп тора торган шундый якты, матур төсләр. Яхшы, һава торышы нинди булуына карамастан, калын пуховикларны барыбер саласы килә, иске кием бик борчый безне. Менә пальто, менә пәлтә инде безнең име актуаль. Аннан соң менә бик актуаль кием, ул безнең күннән тегелгән плащ. Менә күннән тегелгән плащ, ул безнең бик актуаль. Күннәр кире кайтып бара хәзер. Әйе. Алар бар эко күндер бит. Эко күн инде, әлбәттә, эко күннән. Аннан соң кыска курткалар, бомпер дип әйтәбез инде, менә әйтеп киткән бар, шул кыска курткалар да безнең актуаль булалар. Безнең бит менә хәзер шит ил сүзләрен кертмәскә дигән шундый көрәш башланды. Шуңа күрә кыска куртка дип әйтеп китәм бит. Шулай торып ничек аны үзгәртүе бик катлаулыдыр инде сезгә. Әйе. Стилист ничек булар икән безнеңчә? Кием артыннан күзәтүче хезмәт махсус белгеч. Шулай була инде. Кием белгечедер инде. Кием белгеч. Шулай да менә Алмаз сезнең аяк киемегезгә игътибар итте. Язгы аяк киеме турында да сөйләшик әле. Кайсын алырга киңәш итәсез? Әйе, аяк киемнәргә килгәндә
Форумда бит юш. Хәзер иң әйбәте. Иң әйбәте бу тие. Иң актуальны әйтеп киткәнемчә инде ул безнең озын балтырлы Батфорд сапаги, аннан соң инде кыска балтырлы үкшәле сапаги ул безнең батальон була. Аннан соң озын борынлы сапаги, озын башлы сапаги ул безнең казаки. Һәм инде кыска балтырлы торослы сапаги ул безнең Челси була инде. Яра, баш кием эшләпәдә киеп куйыкмысың? Баш киемнә килгәндә эшләпә кисәктә, касын команда, беретлар безнең бик актуаль. Беретларның тоже менә күннән тегелгән беретлар безнең актуаль булалар. Балаларның ничек әле теге булай биткенә калып килә торган? Балаклавамы? Хәзер бик популяр. Хәзер инде яз аенда инде алай популяр була. Балаларның түгел. Язгы җил бик усал бит ул. Кояш бәрбез җылыта бит. Ярар. Менә җылы сөяк сындырмый, салкын җанны тындырмый дигән әйтем буенча, димәк инде шулай да аның җылылык һәм уңай булуы һәм кая баруга карап сайланырга тиеш бит һәр вакытта да. Демәк, Алия, сез фатихагызны бирәсез, бүгеннән ярыймысыз инде шишенергә, курткаларны салып пәлтәләргә күчәргә? Пәлтәләргә күчсәк була инде, Менә төсләргә бәйләнеп. Инде бит инде салкын, менә җылы киемнәрне саласы килә бит инде ардык бит инде без аларны киеп йөреп. Беразрак шишнәсе килә. Әле бит ул җыелып бараган, әйме, ансыз сөйләшүдә бит теге махсус теге мәзәк роликлар төшерелә бит. Минем хатынның гардеробы кыш көнне. Бер көн дүшәмбе тун кия, икенче көнне пуховик, аннары китте, ә ул һаман бер курткада. Ирләр үзләрен ничек карыйлар менә бездә. Ирләр киенергә яратамы, яки ул һаман шул бер соры, кара курткасын кигәндә шул җиткән мәңә. Син үзең дә бик матур киенәсең бит. Сөйләгән була. Минем кышкы куртка көзендә туры килә, язында туры килә, бер куртка. Носкиләреңә карыйм да носкиләреңдә син трендта булган төсне киеп килгәнсең, син алмас. Әлбәттә син үзеңне карыйсың, ирләр дә бик үзләре. Тапшыру өчен генә. Ирләр дә үзләрен бик карыйлар. Хәзер бит кием бик күп. Бәяләре дә төрле. Шуңа күрә хәзер бәяләрен әйтмә дә инде. Шуңа күрә мөмкинчелекләре бар киенергә бәрбер. Һәм инде ирләр хәзер бер генә куртка киеп йөрмиләр, бәрбер алар пәлтә дә кияләр, куртка да кияләр. Хәзер бит кибетләр күп төрле вариант, иске киемнең күп төрле вариантын тәкъдим итәләр. Бу дубленка булырга может, яки пәлтәме, курткамы. Шуңа күрә. Шулай да әллә ни зур үзгәрешләр юк бит инде трендлардан индидер менә инде. Яңалык бар дип әйтә аласызмы? Анда юк, Менә тагын төсләргә бәйләнеп, гомумән бөтен кеше менә ниндидер кара киемнән йөрергә ярата бездә, менә ул күптән түгел генә үзгәрә, ачык төсләргә мөнәсәбәт, ул бит инде теге пышрагы күренмәсен өчен, катканы күренмәсен, шул яктан практик яктан бит инде каралган. Хәзер ничек шул хәтлек җитди төсләргә игътибар ителә? Хәзер бит инде күп кеше химчисткаларга обращаться итә, яки инде элек инде ул булмагандыр, хәзер бит инде юаш тарту ысуллары җиңеләйде, җайланды, җиңеләйде. Шуңа күрә хәзер инде кеше ачык төсләрне күбрәк кия. Шулай да психологиягә бәйле микән бу берәр ничек кеше холкына карап сайлый микән төсне? Әлбәттә. Аңлашылды. Холкына туры килеп киенгән юк микән, ачыклар шәһәр безгә психология. Русча әйткәндә встречает падёжки диләр бит инде бер менә кеше кирип килсә, аның иң беренче бер киеменә карыйлар. Киеменә карап инде кеше нинди икәнен күреп була. Аннан соң гына инде встречает падёжки, провожает по моде. Шулай киеменә карап каршы алалар, акылыңа, холык фигылыңа карап узаталар. Без дә сине киеменә карап каршы алдык. Узатырга туры килә, кызганыч. Узатырга да вакыт. Киемеңдә, акылыңда күз тимәсен, субханалла. Шунда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт килгән өчен киңәшләрегезгә колак салырбыз. Хәзер модада стильләрне берләштереп киенү. Мәсәлән, күлмәк белән уңайлы кроссовка кию, җитди пиджак белән йыртык чалбар. Йыртык чалбарны әбиләр күрсә безнең, балам, акчаң юкмы диме, акча бирәм, яңаны ал дип әйтергә яраталар. Кыскасы, бүгенге киенүдә юморга урын бар. Образың кызык булсын. Матур булуы мөһим, чөнки кая барсаң да киемеңә карап каршы алалар. Тагын Муса Җәлилнең шигыре искә төште инде. Тик юбка гына йыртып йөри күрмәгез. Бүген модада катгый кысалар юк. Беренче урында индивидуальлек һәм уңайлылык. Димәк, сайлау мөмкинлеге зур. Образ төзү өчен без теләсә нинди стильләрне берләштерә алабыз.
сочетание стилей. Это очень большой запрос среди... Стильләрне берләштерү бүгенге заман таләбе. Кешеләрнең классика, спорт, комфорт һәм башка стильләрне катнаштырасы һәм шул ук вакытта гармониядә буласы килә. Экспериментлардан, стильләр, фактураларны берләштерүдән курыкмагыз. Мин сезгә берничә образ тәкъдим итәм. Вот, к примеру, да, образ очень нежного оттенка платья. Нәфис тукымадан күлмәкне аерым гына да һәм менә шундый җылы, йомшак свитерлар белән дә кияргә мөмкин. Классик водолазкада туры киләчәк. Образны кыю аксессуарлар белән туландырырга мөмкин. Иң мөһиме төсләрне дөрес туры китерү. Эшегездә дресс-код юк икән, ак база күлмәкне клеш джинс шалбар белән кияргә мөмкин. Образны күп кайтарга курыкмагыз. Күлмәк өстеннән оверсайз жилет кияргә була. Шулай ук ачык төсләр дә модада. Яшел, фуксия, зәңгәр төстәге свитерлар актуаль. Аларны киң балаклы шалбар белән кияргә мөмкин. Свои позиции не теряют, очень нежные. Тыныч төсләр дә актуальлыгын югалтмый. Графит, карамель, сөт төсләрен кулланып бик матур образлар ясарга мөмкин. Мәсәлән, әлеге кичке күлмәкне кышын эко-тон белән кияргә мөмкин. Ул спорт, трикотаж костюмнары белән дә, кичке классик образлар белән дә бик зауыклы күренә. Biz оңышка ирешкән кешеләрне көн сайын күрәбез. Күзәтәбез. Эштә булсынмы телевизор экраны аша яки интернетта. Аларга уңыш үзеннән-үзе килә кебек тоелса да, аның нигезендә дөрес фикерләү һәм тырышлык ята. Моңа теләге булган һәр кем өйрәнә ала. Булмаганын булдырып, булганына шөкер итеп, исәнлектә, иминлектә яшәргә язсын. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова, Манзара тапшыруының иҗат төркеме сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Иртәгәгә кадәр хөрмәтләребез.